Коррупция җәмгыятьнең тотрыклылыгын какшата, шуның белән куркынычта. Коррупция куркынычы беренче чиратта сәламәтлек саклау, мәгариф, инфраструктура, торак коммуналь хуҗалык өлкәләренә яный ди район башлыгы ярдәмчесе Маил Бадретдинов. Районда коррупция юнәлешендә җинаятьләрне булдырмас өчен максатчан профилактик эш алып барыла. Муслим районында коррупцияга каршы комплекслы 2015-2023 елларга Муслим муниципаль районының коррупцияга каршы сәясәтен гамәлгә ашыру муниципаль программасы буенча алып барыла. Районда коррупцияга каршы тору өчен координациялаучы булып, коллегиал орган коррупцияга каршы торучы өлкәдә комиссия тора. Коррупцияны кисәтү һәм булдырмау буенча прокуратура эшчәнлеге турында район прокуроры ярдәмчесе Рамил Мөхсинов сөйләде. Так, прокуратура района проведена проверка в сфере муниципальной нормотворческой деятельности 19 муниципальных образований района. В ходе изучения и анализа муниципальных проверок сельских поселений района принятых в сфере противодействия коррупции и муниципальной службы выявлен ряд несоответствий к положений действующего федерального законодательства. В целях устранения выявленных нарушений было внесено 19 протестов, по результатам рассмотрения которых нарушения были устранены. Узган ел коррупцияга каршы эшчәнлек буенча комиссияның 4 утырышы үткән. Барлык 16 мәсьәлә каралган. Муниципаль хезмәткәрләрнең, аларның гаилә әгъзаларының киремнәре, чыгымнары, мөлкәтләре турында мәгълүмат җыюда коррупцияны кисәтү максатында эшләнә. Районда норматив хокукый актларга да коррупцияга каршы экспертиза үткәрелә. 2020 елда 331 норматив хокукый актка эшкә экспертиза уздырылган. Районда республика программа кысаларында эшли торган контрактлар кысаларында безнең бүген подряд организацияларда бар. Шуңа күрә аларда әлбәттә бу файдалы булып тыңлау. Ни өчен? Чөнки ни кызганыч, елдан ел инде бу тема күтәрелсә дә, елдан ел моның буенча укытулар, аңлату эшләре барса да, бүген әле коррупция белән бәйле булган җинаятләр кимеми. Муниципаль ихтыяҗларны тәэмин итү өчен товарлар, хезмәтләрне сатып алу өлкәсендә контракт системасы турында да чыгыш тыңланды. Бу өлкәдә коррупцияны кисәтү буенча Башкарма комитетының муниципаль сатып алулар бүлеге җитәкчесе Разилә Гараева сөйләде. Римма Афзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.